Чираттагы кытлау хатыбыз яңа Терешка авылына аша. Бүген үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен якташыбыз Сайфуллин Рөстәм Рәис улы каршылый. Аны матур гомер бәйрәме белән ихластан әтисе Рәис абый, әнисе Рауза апа, хатыны Зөлфия Абдракибовна, балалары Лилия һәм Гүзәл, киявләре Айрат һәм Фәмил, оныклары Айдар, Элина, Самир һәм Амил кытлыйлар. 60 ел элек Сайфуллиннар гаиләсендә икенче бала булып дөньяга безнең газиз кешебез килгән. Башлап авыл мәктәбен, аннары Мәләкәс шәһәренең техникумын тәмамлап, улына үзе теләгән һөнәрен алган. Соңыннан баш бухгалтер булып, озак еллар авылда колхозда хезмәт иткән. Колхоз таркалгач, үз алдына хуҗалык булдырып эшләп килә. Ул бер дә тик тормый. Гаиләсе өчен, бала оныклары өчен тырыша. Үз умартачылыгы бар. Мал-туар, кыш-кырт асрап, бакчада яшелчә, җимеш үстереп, матур, авыл шаки итеп гомер кичерәләр. Кадерле тормыш иптәшем, хөрмәтле һәм якын кешем минем. Гомер буе рәхмәт әйтеп яшим, язмышыма сине биргәнгә. Насыйп итсен Аллаһ бергәлекне гомер кышларына кергәндә. Санама син узган елларыңны, картаерга сәбәп эзләмә. Салса салсын гомер мизгелләре, җыерчыгын якты йөзеңә. Яшьлек кенә түгел, гомер үтә. Тик шулай да әле ашыкма. 100гә кадәр яшәп, 100гә кадәр гашыйк булып яшә тормышка. Сөекле кешем минем, кояштай озын гомер телим сиңа. Куанычлар гел янәшәңдә булсын. Кайгы-хәсрәт күрми, шатлыкта һәм бәхеттә генә яшәргә насыйп булсын иде. Син бәхетле булсаң, мин бәхетле. Син булганда якты көннәрем. Туган көнең белән җаным сине кытлап, исәнлек, саулык сиңа телимен. Әти, син бит безгә һәр чак нык терәк, тормыш сынаулары алдында. Исән мин озак яшә, әти. Бәйрәмнәрең булсын тагын да. Онытмабыз сине бер кайчан да. Рәхмәтлебез барысы өчен дә. Изге әти синең күңелкәең, озын гына булсын гомеркәең. Син бит якты кояш кебек бабакаебыз, мәрхәмәтле, матур күңелле. Бар җылыңны, бар назыңны безгә бирдең, бәхет нуры япсын күңелне. Хөрмәтле Рөстәм Рәисович, чын күңелдән бар котлауларга без дә кушылабыз һәм бүләккә якыннарыгыз сайлаган җырны юллыйбыз. Бәхетле булыгыз, юбилеегыз котлы булсын. Якларга кайттым мин әтиемнең өенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Күршергә насыйп булсын. Сары бик матур төсләре, әтиәне хисләре, яшел төсле бизәкләре, тынычлык теләүләре. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы озак еллар күршергә насыйп булсын.
каршы ала матур капка түбүндө көңүллөр бесейене алар исенлигине этеемдин капкалары гүл шулай ашыктырсын эле тагы узак ялар көршөргөн насып болсын этеемдин капкалары гүл шулай ашыктырсын эле тагы узак ялар көршөргөн насып болсын эле тагы узак ялар көршөргөн